Минем беренче уразам дигән вакытта, минем бала вакытта әни белән тоткан уразам искә төшә. Әни инде ул электән намазлар укымаса да, татар халкы бит инде ул гомумән үзен мөселманга санаган. Намаз укымаса да ул уразаларын тотып бара иде. Җәйге көн, әни нәфил уразасы, нинди икәнен төгәл генә хәтерләмим. Нәфил уразасын тотырга җыена. Мин дә ишеттем дә, әни мин әйтәм, мин дә синең белән ураза тотам. Иртә белән тордым, әни белән сәхәр ашадым, бик рухланып, бик теләп, үземне зурлар кебек хис итеп. Ярар, обедка кадәр нормально, барсы да әйбәт кенә, хәлдә китмәде. Кичкә таба, кичкә авышкач, мин үземдә сизәм, җәйге эссе көн, хәлсезлек тоям. Башларым авырта башлады, башларым әйләнә башлады. Әнигә әйтәм, әни мин әйтәм, бу минем өчен түгел икән. Уразам әйтәм, бөтен кеше тота ала торган нәрсә түгелдер дигән фикер туды. Чөнки мин әле ул вакытта бала да түгелдер, бәлки яшүсмердер инде. Уразаның әле мин Аллаһ Тәгалә тарафыннан безгә боерылган, безгә фарыз иттереп бирелгән әмер икәнлеген белмим. Аны мин уйлый идем бит инде, уразаны һәркем үз теләгенә карап, кем тели тота ала, кем тели тотмаса да була, бернинди дә начарлык юк, бернинди дә монда мәҗбүрләү юк дип аңлыйдым. Шуңа күрә мин ул вакытта минем башымда шундый фикер калды. Мин ураза тота алмыйм икән дигән. Шуннан соң әкренләп еллар үтә торды. Ислам диненең, чын ислам диненең нәрсә икәнлеген ишетергә насыйп булды. Әлхәмдүлиллаһ. Студент елларымда миңа үземнең туганым булса да, без алай ныклап аралашмый идек. Әнинең двоюродный алар бергә үскәннәр, бала вакытлары бергә үткән инде аларның. Бик якын булганнар, ләкин үсеп җиткәч ничектер язмыш аларны айырган, ничә еллардан бирле бердә күрешмәгән булганнар. Безнең Резидә апабыз инде ул. Әнинең двоюродный туганы, апасы дисәң инде, 1 яшь кенә аларның айырмалары. Аның дингә килгәнен без белә идек. Аның яулык киеп йөри башлаганын. Миңа да шулай ук насыйп булды. Аның белән якынрак танышырга. Студент елларында 2нче курста мин аларга яшәргә барырга туры килде. Алар үзе мине чакырды. Мин аларда яши башладым. Резидә апа мине кызганып, ул инде ислам диненең нәрсә икәнен бөтенләй белән аңлаган. Кешенең Аллаһ Тәгалә тарафыннан ислам дине кешегә бәхет теләгәнгә күрә генә бирелгәнлеген ул тулайым белә иде. Һәм шуңа күрә мине дә кызганып, минем дә шул бәхетле булуымны теләп, мине дә намазларга уята башлады. Мин дә ул вакытта әле уйлыйм, Резидә апа әйткәнгә иртәнге намазга торам, бернинди күңелдә намаз укыйсы килү теләге юк. Әйтәм, бик кирәк инде бу миңа. Шундыйрак уйларда булып ала. Шулай әкренләп укый торгач, мин күңелемдә рәхәтлек тойгысын сиздем. Намаз укый башладым. Бергәләшеп ураза тота башладык. Менә шул вакытта гына мин ураза тота башлагач кына уразаның менә уразага карата мөнәсәбәтем үзгәрде. Чын менә ураза ул вакытта мин бала вакытта әни белән беренче тоткан уразам ул минем бар тик уйнап кына тотсам ярый, тотмасам ярый дип кенә башлаган эш иде. Ә монда инде мин уразаның нәрсә икәнен Аллаһ Тәгаләдән безгә әмер иттереп җибәрелгән һәрбер мөселман үтәргә тиешле безнең истебездәге фарызларның берсе икәнлеген аңлагач кына, аңа мөнәсәбәтем үзгәргәч кына, аны күңелем белән кабул итеп, теләп тота башлагач кына уразаның чын рәхәтен, чын тәмен татый алдым.